العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Барлык мәхлукларны, бөтен барлыкны юктан бар итеп, адәм балаларын шушы барлыклар, халыклар арасында иң хәерлесе итеп, иң күркәме иттереп, иң матуры итеп, һәм җир йөзендәге бөтен нигъмәтләрне дә аның өчен бар итеп, безләрне тәрбияләп, иксез-чиксез ризыклар биреп, нигъмәтләндереп торучы. Шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез. Шөкер итеп яшәсәгез, мин сезгә арттырып бирмен һәм сезне җәннәтле итәрмен, дип әйтеп вәгъдә итүче Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәндә безгә мөрәҗәгать итә. Фәзкуруни әзкуркум. Вәшкурули ва ла такфурун. Бу Бакара сүрәсендә. Мине зикр итегез. Искә алыгыз. Шул вакытта мин сезне искә алырмын. Без бу аяттан җәмәгать аңлыйбыз нәрсәне? Беренче адымны Аллаһ Тәгалә бездән көтә. Ясагыз ди беренче адымны ди миңа таба. Калганы миннән ди. Әз генә хәрәкәт ясагыз. Әгәр дә җәмәгать кармагыңны алып, кармагыңа эләктерә торган җим алмасаң, җимлекләр алмасаң, бернинди балык тота торган әйбер булмаса һәм барып су буена төшеп утырмасаң, әзрәк сабырлыгыңны җыеп, балык эләкми. Бездән балыкны бирүче, эләктерүче, безнең кармагыбызга китерүче, аны куучы, ә безгә ризык бирүче Аллаһ. Аллаһ Тәгалә әйтә, кәсеп итегез. Факул игъмәлу. Гамәл кылыгыз. Ягъни эшләгез, игъмәлу. Фәсәяраллаһу амәләкум ва расулуху вәл муъминун. Шул вакытта гамәлегезне ди Аллаһ Тәгалә сезнең күрер ди, һәм аның пәйгамбәре дә күрер ди. Кыямәт көнендә безнең гамәлләребезне күрер. Вәл муъминун һәм муъминнәр дә күрерләр ди кылган гамәлләрегезне. Беренче адым бездән булырга тиешле. Әз генә булса да, Ләкин Аллаһ Тәгаләдән кире кайта торган ярдәме күбрәк. Бездән әз генә, Аллаһ Тәгаләдән күбрәк. Бик күп урында Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә. Баштан сез ди, аннары мин. Мәсәлән, үзгәрү турында. Яхшы якка үзгәрү. Инналлаһа ла югаййиру ма бикаумин. Бер халыкның да ди Аллаһ Тәгалә хәлен үзгәртми. Анда бөтен бөтенесен сүк. Бөтен президентларын да, министрларын, депутатларын бөтенесен. Американы, яһүдләрне үзгәрми бер нәрсә дә. Үзегез үзгәрмәсәгез. Мә, хәтта югаййиру ма би анфусихим. Үзегезнең хәлегезне үзегез үзгәртмәсәгез ди. Үзегезнең хәлегезне үзегез үзгәртмәсәгез, Аллаһ үзгәртми ди. Тик ят шушында тәкъдиргә сылтап, миңа шулай язылган инде ди. Үзгәр. Тырыш, тырышлык. Мәсәлән, аракыны ташлап булмый инде димә, тәмәкене ташлап булмый инде димә. Тукта. Аллаһыдан сорадыңмы һәм тәвәккәл кылып башладыңмы? Аллаһ Тәгалә бу Мөхәммәд өммәтенә ярдәм итмим ди, әгәр дә алар үзләренә үзләре ярдәм итмәсәләр. Мәсәлән, бер яһүд, бер яһүд. Бу Палестинада, үзегез беләсез, җәмәгать, Палестинада мәчет Акса бар. Мәчет Акса. Ягъни Акса дигән сүз инде ул ерак дигән сүз. Ягъни Палестина Израиль Нең оккупациясе, оккупациясе астында тора инде ул мәчет. Анда картларны гына кертәләр ул мәчеткә хәзер. Ул яшьләрне кертмиләр. Һәм бер вакытны күрәләр, бер яһүд карый мәчеттән җомгадан чыгалар. Җомгадан чыгалар, бик күп халык. Бу яһүд әйтә бер мөселманнан, сорый. Сез ди, Бу мәчеткә ди гел шулай йөрисезме ди. Юк ди, җомга көнне генә ди. Җомга көнне күп чыгабыз шулай. Җомга бит инде җомга, җыелыш. Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынып киләләр. Ә калган вакытларда менә ди сезгә ди Аллаһ Тәгалә ди ярдәм бирмәячәк ди. Кайчанга хәтле ди. Менә җомгадан ничек җомгаларны ничек тутырып мәчеткә киләсез һәм ничек иттереп чыгасыз мәчеттән? Иртәнге намаз вакытында нәкъ шулай чыкмасагыз ди мәчеттән ди, шулай тулмаса ди, җомга вакытындагы кебек тулмаса ди, иртәнге намаз вакытында сез безне җиңә алмаячаксыз. Бу яһүд үзе әйтә, җәмәгать. Ничек ул җәмәгать Аллаһ Тәгалә үзенең өстенә ябылган юрганны ачып ыргытырга да иренгәч, мәчеткә барыр өчен. Ничек ярдәм итсен Аллаһ Тәгалә? Ничек Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен, уңышлар бирсен? Ничек Аллаһ Тәгалә куркынычлар җибәрмәсен? Ничек Аллаһ Тәгалә төрле сынауларын җибәрмәсен Аллаһ Тәгалә шушы кешеләргә. Фәләнузиканнахум Аллаһ Тәгалә әйтә, фәләнузиканнахум газабал әднә дунал газабил әкбар. Әле без ди зур газап килгәнчегә хәтле ди ахирәт көнендәге, кыямәт көнендәге зур газап килгәнчегә хәтле без аларны кечкенә газаплар белән газаплыйбыз ди. Кечкенә. Линузикахум бәгъдаллази амилу. Ал үзләренең ди кылган гамәлләренең ди начарлыгының ди тәмен татысыннар өчен ди мин аларга күрсәтәм шушындый газапларны. Ләалләһум ярҗиун. Бәлки тәүбәгә килсеннәр өчен. Җәза бирә, тәүбәгә килсеннәр өчен. Җәмәгать әллә кая карап тор, күрше авылларга хәтле машинага бензин салып балыкка баралар җәмәгать. Күрше авылларга әллә кая. Каян килә вакыт? Ләкин ул кеше җәмәгать шушы Аллаһ Тәгалә кызыктырган, пәйгамбәребез өндәгән, өстебезгә йөкләгән юк ул кеше җәмәгать намазларында. Ни сәбәп? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне сыный. Икенче аят. Ин тансуруллаһ янсуркум. Аллаһ Тәгалә әйтә Хаҗ сүрәсендә. Ин тансуруллаһ Мухаммад сүрәсендә. Ин тансуруллаһ янсуркум. Әгәр сез Аллаһ Тәгаләгә ярдәм итсәгез, Аллаһ Тәгалә сезгә ярдәм итәр ди. Без беләбез, Аллаһ Тәгаләгә ярдәм кирәкми. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә бу аяттә, минем динемә ди, ярдәм итсәгез ди, таралырга, таралырга, киңәергә, ул вакытта ди, янсуркум, сезгә ярдәм итәчәк. Ул сезгә ярдәм итәчәк ди. Бөтен төр нинди генә ярдәм кирәк булмасын, менә шушы эшләргә ярдәм итәчәк. Сез әгәр дә ярдәм итсәгез Аллаһ Тәгаләгә ди. Хаҗ сүрәсендә нәрсә дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә? Вәгъдә биреп әйтә. Җәмәгать, аңлатып узасым килә, ничек иттереп, нинди ныгытмалар белән килә бу аят. Вә лә янсуранналлаһу мән янсуруху. Наср дигән сүзне беләбез. Бу җиңү. Аллаһ Тәгалә кемнәргә җиңү бирәчәк? Вә лә янсуранна. Баштан вә дип әйтә. Ант итә. Аннары лә кисәкчәсен хәрефен куя. Баштан вәгъдә ныгыта. Аннары ахырдан янсуранна дип нун тәүкид дип атала, нун хәрефен өсти, ахырдан да тагын ныгытма бирә, тагын ныгыта, вәгъдә. Өч тапкыр бер сүздә өч тапкыр Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирә. Вә лә янсуранналлаһу. Һичшиксез Аллаһ Тәгалә ярдәм бирәчәк шул кешеләргә, ди. Кемнәргә? Мән янсуруху. Кем анарга ярдәм итә? Менә дин сезгә шушы динемне тотыгыз. Кабул итегез, тотыгыз, кадерен белегез. Менә җәмәгать ничек иттереп кадерен белә, әгәр дә кеше үзенең эшләп тапкан малының, акчасының. Әрәм-шәрәм итәсе килми. Менә шушы җәмәгать дин, Аллаһ Тәгаләдән безгә бирелгән нигъмәт иттереп, котылу чарасы. Һәм менә шушы диннең кадерен белгән очракта, шушының белән гамәл кылып, өндәгән вакытта шушы дингә, дингә өндәгән вакытта, җәмәгать, дингә өндәү бу диннең нигезе. Кем белән генә каядыр, ничек кем беләндер очрашмыйбыз. Кая гына. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әлләзина кемнәр алар ди ярдәм итүчеләр дингә. Әлләзина ин мәккәннәһум фил арды. Әгәр без аларны урнаштырсак ди җир йөзенә ди, нинди дә булса бер халыкны. Милләте кем генә булмасын, тән төсе нинди генә булмасын, карамы ул, акмы, сарымы, кызылмы, теләсә нинди телдә сөйләшсен. Гарәпләр димәгән, әлбәттә, билгеле, татарлар да димәгән. Әлләзинә бөтен мөселманнар керә. Әгәр дә мин ди аларны бер җиргә урнаштырсам, авылмы ул, шәһәрме ул, бер җирдә урнашкан булсалар ди, Нишлиләр алар, ди, Аллаһның диненә ярдәм итүчеләр? Акамус-салата. Менә җәмәгать эш намазда түгел, дип әйтүчеләргә. Карагыз, иң беренче нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Акамус-салата. Намазны торгызучылар ди. Намазны торгызучылар. Укучылар гына да түгел, җәмәгать. Торгызучылар, чөнки намазның эчендә төрле-төрле тагын вәҗепләр бар, сөннәтләр бар, мөстәхәбләр бар. Җиренә җиткереп укыйлар ди. Акамус салата, намазны укырлар ди, беренче чиратта. Кемнәр арасында җәмәгать намаз укучылар юк? Әгәр намаз укымаучы булсалар, безнең карашыбыз бүтән төрле булырга тиеш аларга. Намаз укымаучыларга, намаз укучыларга караган кебек карарга ярамый. Намаз укучы кеше Аллаһыга якын. Һәм намаз укымаучыны күрсәк, күршебезме ул, туганмы, кодамы, кодагыймы, киленме, безнең җәмәгать йомшак иттереп, беренче сүз иттереп, Намаз турында без вәгазьләргә тиешлебез. Чөнки ул Аллаһ белән элемтә. Бу синең аны яратуыңның, анарга яхшылык теләвеңне аңлата. Әкамус саләтә. Аннары әйтә, вә әтәү әз-зәкәтә. Зәкәтләрне бирерләр ди. Алтыннан, көмештән, акчадан, сыердан, сарыктан, кәҗәдән, сыердан, үгездән, терлекләрдән зәкәт. Бакчада, кырда үскән җиләк-җимешләрдән, игеннән барысыннан гошер, зәкәт бирерләр ди. Ва атау зәкәтә. Монарга карый Аллаһ Тәгалә. Зәкәт түләмәсәләр, саранлык башланса, минем малай үземә дә кирәк, кызым урнашмаган, кызым малай өйләнмәгән, монысы квартира түләмәгән дип әйтеп, зәкәт түләргә акчасы бар, ләкин түләми. Аллаһ Тәгалә газап җибәрә, җәза җибәрә. Яңгырларны туктата һәм башка газаплар җибәрә. Әгәр дә түләсәң, Аллаһ Тәгалә ярдәм бирә шушы кешеләргә. Ва ла янсуранна Аллаһу ма янсур. Һәм зәкәт түләргә, зәкәт түләрләр дигәч нәрсә дип әйтә тагын? Ва атау заката ва амару бил мәгъруфи ва нахау анил мункар. Алар ди, әмер итәрләр ди, мәгъруф булган, яхшы, изге булган эшләргә. Туктатты, чакыр намазга. Намазга чакыр. Кабул итсә әйбәт, аның өчен үзе өчен әйбәт. Кабул итмәсә, синең өстеңнән төшә. Әмәру, әмер итәрләр ди. Әмер итәрләр, кил намазга. Йөре намазга ди. Ләкин кайбер кешеләр җәмәгать кылыкларын күрсәтәләр. Әгәр намазга чакырсаң, кылык. Ерткыч хайваннар күрсәткән кебек. Начар эшкә эндәгән шикелле. Әмәру бил мәгъруфи вә нәһәү анил мункари һәм бозык гамәлләрдән туктатырга тырышырлар, әмер итәрләр, ди. Туктатырга тырышырлар. Менә бу җәмәгать Аллаһның динен син димәк онытмаган, син тырышасың шуның өчен һәм Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәм бирә. Кара, бу минем динем өчен тырыша дип. Менә бу зикер итү Аллаһ Тәгаләне. Валиллаһи акыйбатул умур. Ахырдан әйтә, менә шушылай эшләүче кешеләргә ди, бөтен эшләрнең ахырында ди, Аллаһ Тәгалә бирер аларга үзенең ди җәннәтен, рәхмәтен, ризалыгын ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Мән закарани фи нәфсихи. Әгәр бер кеше ди, мине ди искә алса ди, үзе, үзеннән, үз эченнән закартуху фи нәфси. Мин аны үзем искә алам ди. Күз алдына китерегез, син искә алдың Аллаһ Тәгаләне хәзер. Үз эчеңнән генә. Әлхәмдүлилләһ. Субханаллаһ. Ла хауля ва ла куввата илля билләһ. Аллаһ Тәгалә үзе искә ала, сине искә ала. Миллиардлаган кеше. Миллиард ярымы мөселман дип әйтик. Әгәр шуларның бөтенесе искә алса, Аллаһ Тәгалә бөтенесен искә ала, аерым-аерым. Закартуху фи нәфси. Ва ин закарани фи мәләин, әгәр дә ул мине искә алса, ди, кешеләр арасында, мәсәлән, бер кешегә әйтәсең, әйдә, намазга бас, әйдә, мәчеткә кил, ул Аллаһны искә алды. Ә тегесе каршы килде. Кемгә каршы килде? Аллаһга каршы килде. Һәм бу искә алган кешене Аллаһ Тәгалә закартуху фи мәләин хайрим минһу. Ул искә алган кешеләр арасында искә алса мине ди, мин аны ди алардан хәерлерәк булган затлар янында искә алырмын. Фәрештәләр янында искә алам. Мине фәлән бәндәм ди искә алды. Мине фәлән бәндәм исемен әйтә. Янында фәрештәләр, Аллаһ Тәгаләнең янында фәрештәләр әйтә аларга, мине фәлән бәндәм искә алды, дип әйтә. Аларга горурланып, мактанып әйтә. Мине искә алды. Менә бу җәмәгать динне саклау, дингә өндәү. Менә бу халык яшәячәк. Менә бу халыкка Аллаһ Тәгалә ярдәм бирә. Әгәр синең ерактан, Петербургтан, каяндыр кызың кайтты, өстендә алама кием, тегеннән ертык түгел инде, ул махсус ертыкны кияләр хәзер. Безнең җәмәгать бабаларыбыз, әбиләребез ничек ямарга белмәгәннәр ул күлмәкләрне. Алмаштырып укырга киемнәре булмаган. Тегеннән ямаганнар, моннан ямаганнар. Хәзер җәмәгать, карагыз, кибеткә кереп, ертык чалбарлар эленеп тора, ертык. Өзелеп беткән ул, эт талаган кебек. Һәм шушы киемнәрне безнең кызлар кия. Безнең хатыннар. Әбиләре дә, бабайлары да сүз әйтми. Әниләре дә, әтиләре дә сүз әйтми. Мода бит ди. Җәмәгать бу хәерчелек. Хәерче булуны теләү. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен танымау дигән сүз. Әйтмиләр. Кысканы кисә дә, кысып тора торганны кисә дә әйтми. Аның җәмәгать тәненең төсе генә күренми ул. Ул кызның, ул кыз хатынның, ул аның апасының, сеңлесенең, кызының, килененең, аның тәненең төсе генә күренми. Ул шундый хакта кысып тора. Ләкин ул күз йома анарга. Бөтенесе шуны кия бит. Күңелең чиста булсын инде ди. Нинди күңел чиста булсын? Монда фәхешлек бит, фәхеш. Җәмәгать, әгәр дә менә шушыларны җаныбыз, тәнебез белән Аллаһның ризалыгы турында уйлап, юк, минем йөземә кызыллык китерә күрмә тагын, дип әйтеп түгел. Миңа аннары кешеләр нәрсә дип әйтер дип түгел. Аллаһ ризалыгы өчен туктат син аны, туктатырга бөтен көчеңне куй. Менә синең әһәмиятең, максатың нәрсә булырга тиеш. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә, кара әле, бу минем динем өчен фетнә булмасын өчен, дин күтәрелсен өчен, кешеләр бәхетле булсын өчен, имин булсыннар өчен, бернинди фәхешлек, бер-бер бернинди бозыклык булмасын өчен көчен куя, тырыша бу бәндәм дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә фәрештәләр янында искә ала шушы кешене һәм ярдәм итәм ди шул кешеләргә. Каян килә ярдәм? Аллаһдан килә ярдәм. Ә адым каян? Адым бездән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар бирсә иде. Һәр барчаларыбызга да үзе кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып, үзе кушканнарны үтәргә өндәп һәм тыйганнарыннан тыелып һәм тыеп яшәүләрне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.